Республикада игеннәр барлык мәйданның 56%-ында суктырып алынган. Һәр гектардан уртача 16,4 центнер ашлык җыела. Уракта Тәтеш, Чистай, Зәй, Сарман, Тукай районнары алда бара. Алексеевский районында 60% мәйданда бөртек җыелган. Уңыш республика күрсәткеченнән югарырак. Һәр гектардан 18 центнер чыга. Алексеевский районда игеннәр 55 мең гектар мәйдан бели. Уракта 120 комбайн эшли. Алексеевский хуҗалыгында язгы чәчү үз вакытында югары сыйфат белән башкарылды. Барлык аграрчылар, үстерү, үсемлекләрне тукландыру, минераль ашамлар кертү, агротехник таләпләргә туры китереп эшләнде. Әмма май-июнь айларының артык кыры булуы, яңгырлар яумау игеннәргә зыян салды. Вот они лежат, через какое расстояние примерно. Вот он ложится. Заманча агротехнологияләр кулланылмаса, ашык бөтенләй булмас иде, диләр хуҗалыкта. 60 мең тонна арышны ындырларга салып куйдык. Урожай безнең быелгы елда 19-20. Бар хозяйстволар 40-ларда, шул безнең Хамитов КФХ, Родина 30 центнер бирә. И менә бу бүгенге хуҗалыкта НПда 22 бара. Шуның өчен средний безнең 19да 2 чыга. Газинур Мусин көн сайын иген басуларын карап чыга. Атна сайын район башлыгы исеменнән иң яхшы комбайнчылар акчаларда сертификатлар ала. Бу юлы премиягә яшь комбайнчы Инсаф Халилов лайык булды. Ул комбайнда әле беренче елын гына эшли. За ваш труд большое спасибо. Вот у нас вашей бригады Халилов занял первое место. Ему вручается сертификат от главы администрации. Так что достоин держать. Һәрбер яңалык онытылган иске нәрсә ул. Районда агитбригадалар эшен яңартканнар. Кырда ял вакытында игенчеләргә концертлар куялар. Алексеевскийда зур терлекчелек комплексы өчен азык та әзерлиләр. Шулай кырларны көзге чәчүгә әзерлиләр. Менә бу кырдан арпа җыеп алганнар. Хәзер рапс чәчәләр. Ул туфракны туклыклы элементлар белән баета. Бөртекне сортка айыру һәм киптерү комплексы тәүлек буена эшли. 6 складның һәрберсе 10 мең тонна ашык сыйдыра ала. Бөртекне эшкәртеп, терлекчелек комплексларына ташыйлар. Әлегә урып җыюны нәтиҗәле үткәрү өчен барлык шартлар да бар. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Илдар Галәүддинов, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Алексеевский районы.